Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Юк, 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 юк. Дуслар, бу куркыныч фильм түгел, ә яшьләр тукталышы. Ваня, тынычлан инде, укол кадамый. Июнь аеның соңгы якшәмбесе медиклар көне. Бүген без яшь табиблар һәм табиб белгечлеге белән танышырбыз. Ә беләсеңме, Ваня, минем бик тә табиб буласым килгән иде. Ә ни өчен булмадың? Чөнки анда бик күп укырга кирәк икән аңладым. Айзилә, һәр җирдә дә күп укырга кирәк. Укымыйча булмый. Июнь имтиханнар ае. Безнең яшьләребез тырышып-тырмашып имтиханнар тапшыра һәм киләсе сюжетыбыз нәкъ менә шул хакта. Казан федераль университетында мәктәпләр, гимназияләр, лицейлар өчен җитәкчеләр әзерләүче магистратурада укучы студентлар укыту-тәрбия системалары белән идарә итү юнәлешендә дәүләт имтиханнарын бирделәр. Казан Идел буе федераль университетында Йөзләрчә юнәлеш буенча без магистрлар, аспирантлар, галимнәр, илебез, җәмгыятебез өчен югары дәрәҗәле белгечләр әзерлибез. Менә шулар арасында иң затлы, иң кирәкле, иң яшәеш өчен мөһим булган юнәлеш ул мәгариф системасы өчен Педагог-оештыручылар, гимназия, лицей, мәктәп җитәкчеләре әзерләү. Бүген дәүләт аттестациясе бара торган әлеге төркемдә безнең шәкертләребезнең һәммәсенең югары дәрәҗәдә белемле булуларын күрүебез белән мин шәхсән үзем җитәкче буларак та, галим буларак та бик бәхетле. Безнең мәгариф системасына ныклы адымнар белән төпле белемгә ия булган яшьләр килә. Студентлар укытучыларына һәм университетка карата рәхмәтләрен дә җиткерде. Бу инде минем өченче тапкыр имтихан тотам, өченче гос. Бу Казан федераль университетының магистрлык бүлегендә бетерү минем тормышымда иң әһәмиятле, иң мөһим вакыйгаларның берсесе дип уйлыйм мин. Без Әнвәр Нуриәхмәтович җитәкчелегендәге кафедрада ике ел бик тирән һәм ныклы теоретик һәм практик белемнәр алдык һәм бүген менә безнең инде соңгы нокталар куябыз. Бердәм дәүләт имтиханын тапшырдык һәм без шушы кафедрада эшләүче барлык хезмәткәрләргә, безне укыткан остазларга, шушы кафедраны бер бөтен итеп җыеп торган оста җитәкче Әнвәр Нуриәхмәтович Хуҗиәхмәтовка группабыз исеменнән рәхмәт белдерәбез. Синең дә мәгариф өлкәсендә җитәкче буласың килсә, Казан федераль университетының укыту-тәрбия системалары белән идарә итү юнәлешенең ишекләре һәрдаим ачык. Б. К. Сул күзегезне ябыгыз. И. М. Күзләрегез бик яхшы күрә. Айзилә, кара әле, миңа калса, сиңа табиб булу килешер иде. Ваня, соң һөнәрне бит аны килешә, килешми дип кенә сайламыйлар. Аны күңел белән яратырга кирәк. Нәкъ менә безнең бүгенге Алгарыш сәхифәсе герое Азат кебек. Казан егете Азат Гыйләҗев мәктәп елларыннан ук үзенең табиб булачагын төгәл белгән. Казан дәүләт медицина университетын тәмамлап, ул хәзерге көндә офтальмохирург булып эшли. Азат, син табиб. Әлбәттә инде табиб кеше күп укырга тиеш, бик күп мәгълүмат алырга тиеш, һәрвакыт инде үзен аң-белемен арттырырга тиеш. Әлбәттә инде без күп укыгачтын күзләр начар күрә башлый. Үзеңнеке яхшы күрәме? Университетта укыганда минем күзем начарлады, ләкин минем әтием офтальмолог булгач, ул миңа операцияне ясады һәм мин хәер нык яхшы күрәм. Димәк, мин дөрес ишеттем, әтиең офтальмолог, димәк, сез бу Династия. Гаилә, гаилә профессиясе, гаилә һөнәре. Әйе. Минем әтием дә, әнием дә табиб, әтием офтальмолог. Аның әтиемнең әнисе офтальмолог шулай ук. Шул без инде өченче колено. Өченче буын, димәк, сез офтальмологлар. Әйе, өченче буын. Азат, ни өчен нәкъ менә бу юнәлешне сайладың, нәрсәсе белән ошады ул сиңа? Күзләр безнең иң мөһим органнарның берсе инде. Кешенең күрүе начарлангач, аның бөтен яшәү начарлана. Да, и күзсез инде яшәп тә булмый. Шуңа күрә кешеләргә булышу өчен мин офтальмологияне сайладым. Әлбәттә инде, табиб һөнәре ул бик зур җаваплылык. Беренче очракта, әлбәттә инде, кеше алдында зур җаваплылык. Менә син бу кыенлыклардан куркып калмадыңмы? Төрлечә була, чөнки менә бер вакытта яшь кеше килә, без аңа лазерный коррекцияне ясыйбыз, һәм ул икенче көнгә инде бөтен нәрсә күрә, күңелле китә, бәхетле, безгә инде яңадан килми. Ләкин менә минем иң профессиональ юл башында инде мин республиканский больницада эшләдем. Анда ир кеше килгән, ул машинасын Ремонтланган? Ремонтланган, әйе, һәм аның күзеге күзеңә металлический осколок инде кергән. Ләкин ул больницага килмәгән. Бер атна йөргән, берәр нәрсә эшләгән, аның күзе кызарды, авырды, и бер атна генә үткәч, ул безгә килде. Шушы кешегә инде булышып булмады. Аның күзе бетте. Әйе, һәм барыбер операцияне ясагач та, барыбер аның инде файдасы булмады. Шуңа күрә, әйе, табиб булуы инде ул төрлечә була. Шундый кеше килгәч, аңа барыбер син сочувствовать инде, симпатизировать итәсең. Эшем кыен булса да, кешеләргә ярдәм итү минем эшемдә күңелен үстерә. Һәм мин үземне бәхетле дип сайлыйм. Не сайлыйм. Бәхетле хис итәсең инде. Менә бу иң мөһиме. Әгәр дә һөнәр сиңа, һөнәрең сине бәхетле итә икән, бу инде, әлбәттә, димәк, син дөрес юлда дигәнне аңлата. Шулай бит? Әйе. Азат, менә хәзер җәй. Күпләр инде яшьләр ялларда, телевизор карыйлар, компьютер уйныйлар. Күзләрне ничек дөрес итеп сакларга кирәк? Ну, җәй көне солнцезащитный күзлекне кирәк кирәк. Безнең әти-әниләребез барыбызга, бөтенебезгә яшьлектә әйткәннәр инде. Компьютерда утырсаң, телевизор янында утырсаң, күзең начарлана. Ләкин бүген фән нәрсә дип әйтә? Кешенең начар күрүе, близорукость инде, ул әти-әниләреннән килә, да, наследственный инде ул. Шуңа күрә телевизорда утыргач та, компьютерда утыргач та барыбер сезнең күрүегез, күрүегез начарланса да, бу инде нәселдән килгән. Хәзерге көннәребездә күп яшь кеше инде контакт линзаны кия. Ләкин җәй көне су коенырга линза белән ярамый. Һәм күп кеше инде шуны шушы турында оныта. Линза белән су коеналар һәм аннары аларның күзләре кызыллана һәм авырта башлый инде һәм алар табибка килә башлыйлар. Шуңа күрә җәй көне күзнең гигиенасын артында бик нык очень важно соблюдать. Күзләрне саклау өчен белгечләр туклану рационына игътибар итәргә киңәш итә. Организмга кирәкле барлык витамин һәм микроэлементлар керергә тиеш. Һәм шулар арасында күзләр өчен иң мөһиме лютеин. Әлеге пигмент кишер, кабак, йомырка, яшел борчак һәм башкаларда бар. Әмма аны кирәкле күләмдә кабул итәр өчен көн саен 1 килограмм кишер ашарга кирәк. Түбәтәй татар халык баш киеме генә түгел, ә беренче татар милли ашлары белән булган тиз туклану кафесы икәнен күпләр белә. Һәм яшьләр тукталышы бу кафеның 4 яшьлек туган көнендә булып кайтты. Түбәтәй турында һәм татарлар турында төрле стереотиплар бар. Мәсәлән, татар ашлары ул теге ит, ит һәм бәрәңге генә дип. Ул бит инде, әлбәттә, алай түгел, һәм без тырышабыз безнең шул төрле чаралар аша күрсәтергә, нигә ул алай түгел. Чөнки безнең анда төрле-төрле ингредиентлар барачак безнең ашларыбызга һәм төрле кешеләр, веганнар да, вегетарианецлар да килеп ашый алачак. Безнең шундый бар акциябез, Живи душой дигән акция, күңел биреп яшә. Айрат Загириев белән бергә, Булыш фонды белән бергә без шундый акцияне оештырдык һәм без тырышабыз төрле-төрле балаларга ярдәм итәргә. Нәрсә ясыйбыз бүген, Гайсә? Өчпочмак. Өчпочмак. Пешкак. Треугольник. Нәрсәләр салалар анда? Бәрәңге, ит, суган. Матур булдымы? Гакунова Камила зовут. Маранда зовут Камила зовут Марат. Җыябез, итне бәрәңге шуннан салабыз. Матур булып чыктымы өчпочмакларыгыз? Әйе. Ә кемнәргә ошатасыз аны? Мин үзем ашыйм. Бүгенге көндә безнең ярты әйтик командабыз Кытайда хәзер татар ашларын күрсәтә, безнең Татарстанның стендында. Ярты командабыз районнар буенча анда төрле презентацияләр уздыра. Азилә, син туңдырма ашарга яратасыңмы? Әйе. Ә синең, мисал өчен, Таиландның кыздырылган туңдырмасын яисә Италиянең джелатосын ашаганың бармы? Юк. Алай булгач, мин сине, синең дусларыңны һәм аларның дусларын 20-сеннән алып 23 июньгә кадәр Кремль яр буена туңдырма фестиваленә чакырам. Рәхәтләнеп туңдырма ашыйбыз. Килми калмагыз. Узган атнада Әлки районында Базарлы Матак авылында гөрләтеп Сабан туй бәйрәме узды. Сабантуй на территории Алькеевского района не просто говорит о том, что само созвание на Сабантуе – это сила всех наций, всех людей, которые здесь объединяет. Сегодня много гостей, и мне это очень приятно. И мне хочется сказать прежде всего для населения всего Татарстана. Татарстанцы, байрам белән! Чиста җиңүгә иреште Ахмеров Илзат Базарлы Матактан. Илзат, сәлам, мин сине чын күңелдән җиңүең белән котлыйм. Син инде көрәш белән ничә елдан ук бирле шөгыльләнәсең? Мин көрәш белән 6 елдан ук бирле шөгыльләнәм. Миңа көрәш бик ошый, бик яхшы уңышлар китерә. Син ел да катнашасыңмы Сабантуй көрәшләрендә? Бүген инде 45 килога хәтле син җиңдең. Сиңа уңышлар телибез, алдагы көннәрдә шундый матур көрәшче булып үсәргә язсын. Рәхмәт. Халкыбызның йолаларын саклау йөзеннән һәр елны Сабан туенда районыбызда безнең яшәүче халыкларның, чувашлар, татарлар, русларның менә шулай йортларын төзеп куябыз һәм анда нинди булса да йола бәйрәмнәре күрсәтәбез. Ә быел инде Россиядә театр елы буларак игълан ителде. Шуңа күрә без монда театральләштерелгән күренешләр күрсәтәбез. Халык килә, карый, бик ошаталар. И элекке башкарылган төрле кичке уеннардан күренешләр. Чуваш авылында уяв бәйрәмен күрсәтәбез, ә рус авылында кыз сорарга килү йоласын күрсәтәбез. Халыкка шик күңелле. Милли көрәштән тыш бик күп кызыклы уеннар да булды. Аларның арасында йомырка ташу, капчык сугышы, чүлмәк вату, капчык белән киеп йөгерү, көянтә белән су ташу, аркан тартышу иде. Бик тә яратып шул уеннарда балалар катнашты. Безнең Әлки районында бик зур бәйрәм. Әлки районы Сабан туен уздыра. Бик күп кеше шәһәрдән кайткан. Авыл халыклары да күп. Без бүген Сабан туй батырларын да тәбрикләдек. Э, игенчеләрне дә, чәчү бетергән э, э, эшчеләрне дә тәбрикләдек. Монда бик-бик матур чыгыш ясадылар район башлыклары да, Казаннан килгән җитәкчеләребез дә. Минем районыбызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә, шәхси үземнән һәм институтыбыздан. Һәм алдагы көндә менә җирлек эшен дә башкарырга туры киләчәк. Бу җирлек эше дә уңышлы булыр дип ышанасым килә. Син бүген җырлыйсың, әйеме, шундый матур милли күлмәкләр киеп. Синең җырга мәхәббәтең кайчан туды? Минем мәхәббәтем кечкенәдән туды. Минем дәү әниләрем, әбиләрем дә, әнием дә җырлый һәм аларның сәләтләре миңа да күчкән дип уйлыйм. Нинди җырлар җырлыйсың син? Күбрәк татар халык җырларын яратам. Бүген Сабантуйда син нинди җыр башкарасың? Мин э, Сабантуйда башкарам җыр, мин яратам җырларга. Ә кем соң ул волонтер-медиклар? Бу сорауга җавапны безгә Казан дәүләт медицина университетының 5 курс студенты Айгөл Ханова җавап бирер. Айгөл, сәлам. Исәнмесез. Айгөл, беренче чиратта кем соң ул волонтер-медиклар? Беренче чиратта, минемчә, волонтер ул ярдәмчел, ихлас күңелле кеше булырга тиеш. Ә медикка килгәндә, ул бу бөтен сыйфатлардан тыш тагын белемле кеше булырга тиеш, чөнки безнең төп эшебез медицина больницаларда эшләү һәм пациентларга булышу. Әгәр дә тарихка кереп китсәң, әз генә, бу безнең агым инде 2013 елда башланып китә. Башта безнең волонтерлар бик күп түгел ие. Хәзерге көндә инде бу безнең коммерцияле булмаган иң зур организацияләрнең берсе Россиядә. Ә медицина белгечлеген алмаган кеше волонтер-медик була аламы? Бу сорауга җавап әйе, тик бөтен юнәлешләрдә дә түгел дип әйтеп була. Чөнки иң беренче юнәлешне алсаң, ул больницаларда эшләү, монда инде безнең медиклар гына эшли ала, чөнки аларның белемнәре булырга тиеш, алар этик һәм деонтологик кагыйдәләрне белергә тиеш, врачебная тайна дигән әйбер бар, медик документлар дигән әйбер бар. Шуңа да бу юнәлештә медицина университетының студентлары гына эшли ала. Ә калган юнәлешләрдә безнең бөтен кеше дә эшли ала. Әгәр дә безнең агым турында әйтсәң, безнең агымда берничә төп юнәлеш бар. Әгәр дә иң шуларның иң төп юнәлеше инде ул кече һәм урта медицина персоналга больницаларда булышу. Мин үзем шул юнәлешнең Татарстан Республикасында региональ координаторы булам һәм шуңа бу волонтерлар турында күп әйбер беләм һәм алар турында сөйли дә алам. Безнең монда беренче курстан башлап алтынчы курска хәтле студентлар эшли. Алар бөтенесе дә үзләренең һөнәрләренә карата бүленәләр һәм беренче курста ул әгәр дә кече медперсоналга булышу, ә икенче, өченче курсларда инде ул урта медперсоналга булышу. Ә менә дүртенче курстан башлап безнең хәзер шундый тагын бер юнәлеш эчендә юнәлеш дип әйтим инде бар. Ул врачларга булышу дип атала. Инде волонтерлар врачлар белән бергә йөри башлыйлар. Минемчә, бу бик әйбәт, чөнки чөнки беренче чиратта алар үзләренең дөрес җиргә эләккәннәрен аңлыйлар, тәҗрибәне шул ук вакытта җыя башлыйлар. Мин күп үземнең волонтерлар турында әйтә алам, алар шундый шундый янган күзләр белән гел сөйлиләр инде, нинди әйбәт без әбиләргә, бабайларга булышабыз, алар шундый рәхмәт әйтәләр. Икенче юнәлешкә килгәндә, ул санитарно-профилактик, санитар профилактик юнәлеш. Монда без кешеләргә лекцияләр укыйбыз. Ул лекцияләр медик булмаган кешеләргә укыла, бәләкәй балаларга, мәктәп укучыларына, ягъни кайбер эш организацияларына, медицина медик булмаган, без монда аларга лекциялар укыйбыз һәм лекцияларда без аларга ничек кайбер авыруларны булдырмаска һәм ничек үзеңнең сәламәтлек турында яхшырак карарга икәнен аңлатабыз. Өченче юнәлеш ул вакыйгый юнәлеш. Шул безнең шәһәрдә бик күп чаралар була һәм бөтен чараларда да безнең волонтерлар булышалар. Безнең кайбер волонтерлар инглиз телен бик әйбәт беләләр. Менә озакламый безнең World Skills булачак. Без шунда тагын волонтерлар җыйдык, үзебезнең волонтерларны. Алар 21 поликлиникада тагын эшләячәкләр. Тагын безнең донорство дигән юнәлеш бар. Ул безнең яңа юнәлеш булса да, ул безнең бик тиз ошап китте, бик тиз эшли башлады. Без волонтерлар белән калган кешеләргә ничек дөрес итеп донор булырга икәнен аңлатабыз. Тагын бер юнәлеш ул сәламәт яшәү рәвеше. Без монда лекцияләр укыйбыз һәм кешеләргә ничек үзебезнең организмның каршы торучанлыгын күбәйтүне аңлатабыз. Һәм тагын бер яңа юнәлеш ул укучылар белән эшләү. Безнең шәһәрдә бик күп медик укучылар бар, медик класслар, һәм без ул класслар белән эшлибез һәм аларны инде шул бәләкәй вакыттан аларга үзебезнең медицинский медицина университеты турында сөйлибез һәм безнең безгә әкрен генә ярдәмнәрен кая мөмкин, аларның ярдәмнәрен көтеп алабыз. Безнең тамашачыларыбыз арасында волонтер-медик булырга теләүчеләр кая мөрәҗәгать итә алалар? Бу бик җайлы. Безнең волонтер медики РФ дигән сайт бар. Шулай дип кертәсең һәм интернет челтәрендә беренче булып безнең ссылка чыга һәм шул ссылкада регистрация үтәсең дә, без ул кешеләрне карагачтын аларны үзебезгә алабыз. Менә шундый шәфкатьле юнәлеш ул волонтер-медиклар. Әгәр дә сезнең дә әлеге агымга кушылырга теләгегез булса, рәхим итегез. Эх, дуслар, җәй җәй инде ул, нәрсә әйтсәң дә. Бик күпләрне нәкъ менә шушы ел фасылы илһамландырадыр миңа калса. Чөнки яшел чирәм, шул вакытта яңгыр явып тора, менә әле дә Хәзер дә ява. ява. Ә безнең Илһам Лайф сәхифәсенең кунагы нәрсә илһамландыра икән, бергәләп белик. Сәлам, сәлам, егет-кызлар! Сезне иҗат юлыннан ныклы адымнар белән атлап баручы бер җырчы егет белән таныштырырга булдым әле мин. Таныш булыгыз, Яшьләр тукталышында кунакта Фәнил Галиуллин. Фәнил, сәлам, үзең белән якыннанрак таныштырып кит әле. Э, мин инде э, үзем э, бер Ульян өлкәсендә Өчкаен дигән авылында туып үскән егет, мишәр егете. Мәктәпне тәмамлагач, училищега кердем укырга. Ульяновскийда училище культуры инде ул безнең. Шунда укыганда Идел ансамбленә йөрдем. Җыр сәнгатенә кергәндә инде мин өченче сыйныфтан җырлый башладым. Минем гаиләдә дә дәү әни җырлый, әни җырлый, шул әни ягыннан килгән нәрсә инде ул җыр. Кечкенәдән җырлап йөргәч, теге беренчедән видео язмалар караганда Салават Фәтхетдиновның видео язмасын карап, шул таякмы, чырадыр тотып э, килештереп, шул э, аңа карап җырлый идем инде. Әниләр көлеп тә бүген дә әле сөйлиләр, көлдерәләр. Э, шунда инде бик күп кенә конкурсларда катнаша идем. Армиядән кайткач, Салават Зәкиевичның кафедрасына укырга кердем. Казан дәүләт сәнгать институтына. Хәзер инде Аллага шөкер, өченче курсны тәмамлап киләм. Өченче ел Салават җыр театрында эшлим. Кеше бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә сез, балкып торсын барыр юлыгыз. Кеше бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә сез, балкып торсын барыр юлыгыз. Әни, син әйтеп киттең, күп кенә бәйгеләрдә катнаштым дип. Шушы бәйгеләр арасында үзеңә күңелеңә ята торганрагы бармы? Бар, әлбәттә, бар. Э, менә Казанга килгәч, беренче курста укыганда э, Рәшит Вагапов исемендәге конкурста катнаштым. Э, әлбәттә, бу конкурста миңа катнашырга Сафин Илсур Карибович булышы, безнең педагог. Ул аның бик теләге бар инде. Бар катнаш, күрен әзрәк, ничек җырчылар сәхнәдә ничек үзләрен тоталар, шуннан өйрәнерсең, үзеңә опыт булыр дип, мине шунда шул пробный вариант шикелле генә җибәрде инде. Җиңәсен мин анда башка да китермәгән идем, уйламаган да идем. Быел син үзеңнең иҗат группаң белән сольный концертлар да куйдың. Кайларда булырга өлгердегез сез? Иң беренче концертны мин үземнең туган авылымда куйдым. Аннан соң инде Ульян шәһәрендә тәүге концерт булды. Ул концерт өчен, чыннан әйткәндә, бик борчылдым инде, чөнки авыл гына булмаса да, шәһәр халык ничек теге каршы алыр микән. Аннан соң концерт барышында җайланды инде, Аллага шөкер, халык та бик әйбәт кенә каршы алды. Аннан менә Татарстанда авылларда йөрибез инде, районнарда. Анда да борчыласың. Җырны җырлап бетергәч, ничек ошады микән, ошамады микән, шундый уйлар килә. Халык ничек кул чабыр микән, чапмый микән? Менә Сәхнәгә чыккач та җыр турында уйламыйсың, әлбәттә, ә ничек алкышлар турында уйлыйсың, ничек кеше каршы алыр микән дип. Иҗат өлкәсе, миңа калса, ул иң катлаулы өлкәләрнең берседер. Әйт әле, кайчан да булса синең җитте, бүтән җырламыйм дип әйткән чаклар булдымы? Булды, әлбәттә булды. Беренчесе инде ул менә шул апалар, абыйлар каршы килгәне, җырлама, җырчы профессия түгел ул. Суворовский нигә военныйга кер дип әйткәннәр. Шунда мин ничәдер 2 ел җырламыйча да тордым. Барыбер җыр үзенекен эшли инде, сәнгать үзенә тарта. Икенчесе, менә былтыр гына июнь аенда тавышсыз, бөтенләй тавышсыз калган идем. Җырлый алмадым. Үзем дә белмим ни өчен. Бик минем стресс булды инде. Чөнки мәйтәм, неужели мәйтәм, шуның белән бетте инде карьера, мәйтәм, булмый инде, бик борчылган идем. Үземне кулга алып, атлап киттем. Әкрен генә шулай тавыш ачыла башлады, Аллага шөкер. Фәнил, шундый матур әңгәмәбез өчен бик зур рәхмәт сиңа. Мин иҗатыңда тагын да зурдан-зур уңышлар теләп калам. Бик зур рәхмәт сезгә дә. Миңа калса, бик күңелле очрашу булды. Рәхмәт. Ә бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваня иделәр. Очрашканга кадәр сау бул. Something from my heart you took tonight, and I don't mind. And I want this, tell me if you want this, baby, do you want this? Uh huh. Baby, when you got this, love me in a tank top, I can make it topless. Uh huh. And you wanna try me, baby, will you try me if you wanna cop this? Uh huh. Don't go away.